Шикер ауруы Ершовлар гаиләсендә аяз көнне яшен суккандай була. 9 яшьлек уллары Ярославка шундый диагноз куялар. Тик алар ширгә бирешмичә, моның белән килешкәннәр инде. Ярослав канындагы глюкозаны тикшерергә дә, үзенә инсулин ясарга да өйрәнгән. Мы достаем тест-полоску и вставляем в глюкометр сам. Потом протыкаем специальным вот этим и просто прикладываем палец. Глюкометрдан башка бармакны тишмичә генә кандагы шикәрнең күләмен белергә була. Кыйммәтле җайланмалар, кирәкле дарулар белән район үзәк дәваханәсе тәэмин итә. У нас сейчас свой режим, постоянное меню должно быть в рационе, там диетическое все. Стараемся придерживаться, чтобы всегда уж в норме держать свою глюкозу. Первое время нам приходилось с Ярославом вместе в школу ходить. Я с ним вместе посещала школу, контролировала его кровь. Шикәр диабеты дип кандагы глюкозаның артуын әйтәләр. Бу чир бүгенге көндә өлкәннәрдә генә түгел, кечкенә балаларда да еш күзәтелә. Район буенча 15 балага әлеге диагноз куелган. Алар барысы да мәктәп яшендә. Бу очраклар кимеми, киресенчә арта гына бара ди табиблар. Обязательно соблюдение диеты, обязательно инсулинотерапия. В общем, выполнять беспрекословное выполнение врачебных назначений, это эндокринолога и диспансерное наблюдение. Если как профилактика сахарного диабета, это здоровый образ жизни, правильное питание. Балаларда шикәр авыру барлыкка килү күп факторларга бәйле. Йогышлы авырулар да сәбәпче булырга, нәселдән дә күчәргә мөмкин. Адилә Бурханова, Дин Сыпатов, Зей хәбәрләре.